көне якынлашкан саен, сине сагынып искә, алам, безгә тыныч тормыш китерүче. Солдатларның берсе син бабам, дәһшәтле сугышка япь-яшь килеш, курыкмый кергәнсең. Ул китергән үлем газапларны үз күзләрең белән күргәнсең. Син сугышның ахырына кадәр дошманнарга каршы көрәштең. Машинаңда ут коралы ташып, баш сугышчыларга өләштең. Дәһшәтле сугышка япь-яшь килеш, курыкмый кергәнсең. Ул китергән үлем газапларны үз күзләрең белән күргәнсең. Балаларың, оныкларың нәсил, гел бердә